радио студия. Ул инде элек безнең икегә бүленгән, ике бүлмәдән тора торган студиябыз иде. Безнең диджейлар үзләре генә эшләгәндә бер бүлмәдә утыралар иде, кунакларыбыз икенче бүлмәдә. Алар белән җылы итеп әңгәмәләр, кара каршы утырып сөйләшкән кебек булмый иде. Без менә хәзер шул урталыкны алдык, һәм инде без хәзер кунакларыбыз белән кара каршы утырып сөйләшә алабыз. Алар белән матур тапшыруларыбызны эшли алабыз. Монда кеше күп сыя. Безгә бит инде кунаклар бер-ике генә килми, күләмле тапшырулар була. Анда 6-7 дә киләләр, гармун белән кереп утыралар. Менә шундый очракларда бу тапшыруларыбызны матур итеп алып барып чыгу өчен бик уңайлы безгә хәзер. Менә бу безнең тавыш яздыра торган студиябыз хәзер. Безнең менә туры эфирда катнаша алмаган, записка килә торган кешеләребез бар. Алар менә шушында килеп утырып, запись ясап, аннары аны Илдус, звукорежиссер, монтажлап, программага куя. Моңарчы мондый студиябыз юк иде. Менә безнең ремонтыбызның яңалыгы, безнең запись ясый торган студиябыз барлыкка килде хәзер. Biz бүгенге очрашуга Кукмара районыннан келдек. Безнең кичерешләргә килгәндә бик яхшы. Монда эшчәнлек зур, минем күз алуымча югары дәрәҗәдә оештырылган. Чөнки әле минем алай чагыштырып карау мөмкинлегем юк иде. Моңа кадәр бүлмәләрнең ремонтта бик ошады, эшнең оештырылышы да бик ошады. Аннары техника бит инде техника заманы, анысы бик мөһим. Обеспеченность тәэмин ителеш югары дәрәҗәдә икән дигән нәтиҗәгә килдем инде, анысы бик мөһим. Аннары мин сезнең карадым Сәткәвишәни радионың, анысы да безнең өчен кызыклы мәгълүмат, нәрсәләр кертергә, нәрсә алып була сездән, нәрсәне эләктереп була, шуны карадык. Безгә бу очрашу бик файдалы булды дип уйлыйм. Әлфия Галимҗановна, ул бит инде безне нинди чара үткәрелсә дә, Алланың рәхмәте яугыр, ул безне чакыра. Без инде Сабан туйда күргән, әдәби Сабан туйны да күрдек. Кабак бәйрәмнәренә хәтта кайтып карадык. Инде без монда ничек дип әйтим, ул бит җирлекнең ниндидер энергетикасы, үзенең бер көче булганы, менә Сабада да шундый нәрсә бар. Бу бәхет тә, бу җаваплылык та, бу менә радио, телевидение һәм гәҗит, гомумән масса күләм мәгълүмат чарасында эшләүчеләр өчен дә җаваплылык бу. Исән сау-эшләргә язсын дип әйтәсем килә. Чөнки моннан киткәннән соң күренекле шәхесләрне биргән төбәк бит инде бу. Менә шушы энергетиканы сизеп, ай буе Камал театрыннан кайткач үзенчә бер дулкынлану белән яшисең бит. Монда да нәкъ шулай ук. Сезнең төбәктән кайтканнан соң да шулай. Бик матур, чиста. Шушы радио, телевидение аркылы, менә сезнең гәҗитләрегез аркылы халыкка яхшы хәбәрләр җиткерергә һәм шушы эшнең бик кадерле икәнен, кирәк икәнен аңлап эшләргә насыйп булсын дип әйтәм инде. Элегректән әйтелгән сүз бар инде ул, теге радио, телевидение масса күләм мәгълүмат чарасы 4нче хакимият дигән әйбер. Аны беркем дә инкар итми, аны беркем дә теге ният минял урысча әйткәндә, бу бер миссия. Аллаһ Тәгаләнең сайлап куелган менә шушы урыннарга кешеләр икәнен һәрбер журналист үзе аңларга тиеш. Чөнки без күпме генә зарлансак та, безнең урында буласы килгән кешеләр алар бик күп, әни өчендер нәкъ менә сезне, безне шушы урынга Аллаһ Тәгалә сайлап куйган. Һәм шуның миссия икәнен, җаваплылыгы икәнен, бәхет икәнен белеп эшли алырга язсын. Моны акча белән генә дә сатып алып булмый. Моны ничек дип әйтим, бу Аллаһ Тәгалә кулындагы бер әйбер. Әле ярый бөтен әйбер дә кеше кулында түгел. Шуңа күрә ул үзе сайлап, үзе билгеләп куйган кешеләрбез. Һәм Аллаһ Тәгалә дә, ил башлары да, җитәкчелек тә, үзебез дә, халык та канәгать булырлык итеп эшләргә, яшәргә язсын дип әйтәм.